Медицина өлкәсендә импортны алыштыруның тагын бер үрнәге. WorldSkills илкүләм җыелма командасы операция ясауны җиңеләйтә торган яңа прибор эшләгән. Заманча препарат чит ил аналогларына караганда арзанрак. Нажимаем на кнопку. Устройство проходит проверку, создает отрицательное давление, и вот у нас пошла откачка. Табибларга яңа җайланма ярдәм итә. WorldSkills милли җыелма командасы операция ясауны җиңеләйтә торган яңа прибор эшләгән. Аның ярдәмендә хирургларга тәннән артык сыеклыкларны суырту җайлырак була. Вот, собственно, сам прибор. Как раз таки он осуществляет весь контроль давления, поддержание его, проверку. Прибор үзе кан басымын контрольдә тота, аны тикшерә, кан әйләнеше белән идарә итә. Шулай ук биредә кан басымын төшерә торган мотор һәм датчикка таштырылган фильтр бар. Бу проект медицина өлкәсендә импортны алыштыру үрнәге. Элек мондый приборлар чит илдә генә җитештерелә иде. Бу җайланманың барлык состав элементлары үзебезнең илнеке. Шуңа күрә тизрәк җыела, үз кыйммәте дә түбәнрәк. Өстәвенә әлеге прибор белән эшләү чит илнекләргә караганда арзанга төшә. Үзебезнең җитештерүченең өстенлеге шунда, без беркемгә дә бәйле түгел. Теләсә кайсы вакытта, теләсә кайсы кибеткә барырга һәм бу компонентларны сатып алырга, үзебезгә кирәкле җайланма тупларга мөмкин. Осталык дәресләрендә WorldSkills командасының яңа катнашучылары белән шөгыльләнәләр, тәҗрибә уртаклашалар. Кирилл Ротнев проектны эшләүдә катнашучыларның берсе. Благодаря полученным знаниям, Алган белемнәрем, тәҗрибәм белән мин киләчәктә дәрәҗәле эшкә урнаша алам. Үзебезнең җитештерүчеләргә булышасым килә. Хәзер команда карамагында берничә эшләүче җайланма бар. Тиздән бу җайланманы күпләп җитештерүгә керешәләр. Табиблар аның ярдәмендә бөтен Россиядә авыруларга ярдәм итә ала. Ләйлә Зайнуллина, Вадим Гойхман, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.